булмаганга күрә иртәрәк биреп эшкә чыгарга ашыгабыз бит инде. Менә шуңа күрә ул аны ышанып тапшырган икән, тәрбияче алып калган икән, ул аны алай кыйнарга тиеш түгел дип әйтәм. Һәм менә без бит инде төрле һөнәрияләр бар. Беребездәген ачуланып кемнедер кыйнап атмыйбыз бит. Безнең дә эшкә киләләр, төрле сүзләр әйтәләр, берсенә дә начар йөз күрсәтмәскә тырышабыз. Шуңа күрә бакчада менә балага карата мондый мөнәсәбәт мине бик тетрәндерде. Мин шул видеоны ачып карый башлауга, беренче каравыннан мин баланы әле йолкыганын да күрмим, минем ирексездән яшем ага башлады. Чөнки мин 15 ел элек шушы ситуация белән очрашкан әни, икенче баламны кайткач, олы баламны бакчага өйрәнә торсын дип бакчага биргән идек. Һәм мин кисәтеп тә куйган идем тәрбиячеләрне. Әгәр дә минем балам җылы икән, әни янына кайтам дип әйтә икән, зинһар шалтыратыгыз. Мин бит өйдә кичкенәсе белән кайчан әйтә, шунда килеп алам дип тә кайтып киткән идем. Шушы видео ул вакытта балага 3 яшь тулып киткән иде. Шушы видео безнең өйдә бик актуаль булды инде. Шул бала да карады, яңадан бөтен хисләр кузгалды, җылап та беттек. Бу бала моны яңадан миңа бер кат сөйләп күрсәтте. Менә аңар хәзер декабрьдә 18 яшь тула. 18 яшь тулса да ул аны онытмаган. Ул аны ничәтеп тотып, кулларыннан ничек тотып атканны белә, караңгы бүлмәгә кертеп атканны белә. Аннары әле аның иң гаҗәбе менә бу тапшыруга килер алдыннан кызым бер кат тагын искә төшер инде авыр булса да дип сораган идем, хата сөйләмәм өчен. Ул әйтә, анда бит әле әни башка тәрбиячеләр рәхәтләнеп карап утырдылар ди. Менә ул исемнәре, фамилиялары белән әйтә, шул бар, шул бар, шул бар. Алар бер сүз әйтмәделәр ди. Демәк, бу хатирәләр һәм калдырган из ничә булса да югалмый. Менә ул тәрбияче белән сез белән инде тәрбияче белән менә белдегез. Мин бала өйгә кайтты. Ул вакытта инде без тулайтыракта торадык. Бала инде кеше йомышын дип утырды. Шуннан соң мин аның киемнәрен рәтләп куям дип күтәрсәм, арткы ягында кул изе күрәм. 5 бармак изе тырналып төшкән һәм кызарып чыккан. Баладан сорап, бу мин нәрсә булды дип мин шалтыратырга тотындым. Мин тәрбиячегә, тәрбияче телефонын алмый. Тәрбияче алмагач, кеше тәрбиячегә шалтыратам. Ул ханымга бик зур рәхмәт инде менә кайда да шул кеше тәрбиячеләр. Ул әйтә, "Ие, шулай, сезнең кызыгызны шул ханым бүген кыйнады" ди. Мин шуннан соң мөдиргә шалтыратам. Мөдир әйтә, "Мин 50 яшьлек башым белән сездән гафу үтенәм, сез гафу итегез, әйтә зурга җибәрмик" ди. Минем ул вакытта әнилек уянды. Мин тиз арада гына ничек яшь булсам да башым эшләп өлгергән, сәгать 6 тулып киткән иде. Полиция чакырттым өйгә, ашыгыч ярдәм машинасы чакырттым, үземчә фиксировать иттереп алдырам дип бөтен язуларны кулга әзерләдем. Иртә белән полиция бүлегенә киттем. Мин полиция бүлегенә барып гариза язганда, арада теге ханымны эштән азат иткәннәр, статья белән куганнар. Миңа бу таңга бирми, мин әйтәм, бу баланың гомерлек яра калдырды бит инде. Шуннан бу ханым минем белән бер дә сөйләшмәде һәм гафу да үтенмәде. Гафу итегез мине дип әйтмәде. Аннары туры килде инде миңа. Шулай калдымы ул? Бердән җавап калмады. Миңа инде аны зурга җибәрергә әле дип әйттеләр инде. Әйдә булай гына калдырма дигәннәр. Тәрбияче инде минем белән гафу үтенергә теләмәгәч, ул аннары кем ашадыр әйттереп гафу үтенергә җыенды. Мин инде әйттем, мин булай дидем, менә шу сабыйга, бу сабый, бу тәрбиячене гафу итә икән, мин гафу итәм, гафу итми икән юк. Бер сәүдә үзәгендә очрашып, балам үзе гафу итәм дигәч, без инде моны зурга җибәрмәдек. Әмма бәлки зурга